Казанда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт драма театры Камал театры сәхнәсендә гастрольләрен башлады. Башкорт дуслар Казандагы гастрольләрен Камал театры сәхнәсендә татар язучысы Зифа Кадырованың «Синсез килгән язлар» әсәре буенча куелган мелодрама белән башлап җибәрде. Тулырак Ләлә Зәйнуллина язмасында. Башкортстан драма театрының Казанда беренче гастрольләре 1972 елда булган. Быелгы гастрольне Уфадан Башкортстанның мәдәният министры урынбасары Ринат Гайсин һәм Татарстанның мәдәният министры урынбасары Линар Хакимҗанов ачты. Буйны традиция безнең буынга күчеп килә, театрлар ешканнан бирле без бергә булып, шулай итеп аралашып, театр сәнгатен үстереп, шулай итеп яшибез. Ике тугандаш республика бергә булгандар, бергә иҗат иткәннәр, уларның аралары һәр вакытта корыстай ныклы булган. Башкорт дуслар исә үзләре Казанда тамашалар күрсәтүне имтиханга тиңләштерә. Артистлар бер-беребезгә килгәндә һәр беребезнең эшен карап барабыз, нәтиҗә яһайбыз, һуңнан һөйләшәбез, кәңәшләшәбез. Менә шундай гастрольдер дәвам итсен. Казанга бик тулкынларып, бик көтүп алган гастрольләребез, төрле жанрдагы тамашалар, 10 спектакль, улар арасында мелодрамалар да бар. Гастрольләрне ачу тантанасында тәкъдим ителгән «Синсез килгән язлар» спектакле язмыш тарафыннан бирелгән бер төрле сынауны ике хатын-кызның төрлечә үтүен бәян итә. Фирая иренең хыянәте турында аның үлеменнән соң гына белә, ә Алсу Фәрхәтне кичерә һәм күңелендә аңа булган нәфрәттән арына. Мин бу спектакльдә Алсу ролен башкарам. Бу ролемне мин бик яратам, чөнки быга тиклем мин 18 яшьлек, 20 яшьлек героиняларда уйнахам. Бу инде минең ниндәйдер минең өчен зур адым. Хатын-кыз сабырлыгы, сынауларга дучар ителгән яралы язмышлар, шатлыгын да, газабын да үзенә сыендырган мәхәббәт. Зифа Кадырова әсәрендә шул тема чагыла. Спектакльне карарга автор Зифа Кадырова үзе дә килгән иде. Халык үз тормышында күпме сорау туа, шуңа җавап эзли. Менә монда да тормышта үзең артыңнан нәрсә калдырасың? Бүтән кешеләр сорау. Менә үзебез бу дөньядан киткәч тә безне матурлык белән, яхшылык белән искә алсыннар иде дигән шул темага бетерәм мин аны. Синсез килгән язлар спектаклен тамашачы бик җылы кабул итте. Халык яраткан язучы Зифа Кадырова, аның әсәрләре халык арасында бик танылган, бик яратып укыйлар. Халыкчан ул. Башкортстан драма театры гастрольләре 19 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Ләлә Зәйнуллина, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.